Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Халык ижады ынйылары циклынан сираттагы тапшырыуыбыҙҙа Салауат районынан Сания апай Абдуллина ҡатнаша. Әле һеҙ уның башҡарыуында халҡыбыҙҙың тарихи йыры тәфтиләүҙе тыңланығыҙ. Сания апайҙы халык ижады байрамдарында ҡатнашҡан төрлө райондардан республикабыҙҙың бик күп халҡы яҡындан һәм яҡшы белә, ихтирам итә. Һәм әле лә тапшырыуыбыҙҙы ҡараған саҡта Сания апай тип, бәлки ҡул болғап ултырған кешеләр ҙә булыр тип мин уйлайым. Сөнки Сания апайҙы бик яраталар. Сания апайҙың шуныһын да әйтергә кәрәк. Ул бына союз булған саҡта бөтә союз халык ижады фестивалдары үткәрелә торғайны. 3 тапҡыр үткәрелде ул. Бына ошо фестивалдәрҙең өсөһөндә лә актив ҡатнашып лауреат булған кеше Сания апай. Сания апай 1928 йылда Салауат районының Арҡауыл ауылында донъяға килә. Атаһы Әхәт Ниғмәтуллин волисполком председателе була. Аҙағыраҡ комвуз бөтөрөп, Мәсетле район мәғариф бүлегенең мөдире булып эшләй. 1937 йылда репрессияға дусар булып, 1950 йылда үҙенең аҡланыуына өлгәшеп, партбилетын алып, ярты йыл үлеренән ярты йыл элек шайтып, күңеле тынысланып, һаулығы ҡаҡшаған була әлбиттә, вафат булып ҡала. Әсәһе Мәғәфүрә Әсмәндиәр ҡыҙы, шулай бит, Сания апай Мәсетле районының Йонос ауылынан. Һәм бүгенге көндә 91 йәштә Мәғәфүрә инәй әллә исән һәм ҡыҙы менән күрешеп, бергә йырлашып, ҡумыҙ сиртеп ултырлыҡ дәрте бар әллә, шулаймы? Бына шуныһы ла ҡыҙыҡлы. Арҡауыл ауылында тыуған тип әйттек бит инде Сания апайҙа. Сания апай тыуған йортта шул нигеҙҙә 4 йыл үткәс, 1932 йылда мәшһүр шағирыбыҙ Рәми Ғарипов донъяға килгән бит инде, шулай бит. Сания апай 1947 йылда мәсәғүт педагогия училищеһын тамамлай һәм ошо көнгәсә педагогик эшмәкәрлеген дауам итә. Бына хәҙер инде пенсияға сыҡҡанына 10 йыл, шуға ҡарамаҫтан ул әлеге көндә лә Селәбе ҡалаһының Ускатав ҡалаһында йәшәй бит инде ҡыҙы менән. Ире Рәсим ағай йыл ярым элек вафат булып ҡалды. Шуға ҡыҙы менән ошо Ускатавта йәшәй. Салауат районының Яхья тулы булмаған урта мәктәбенә йөрөп, музыка дәрестәрен бирә. Балаларға үҙенең дәртен, моңон, талантын тапшыра. 2 ҡыҙ, бер ул тәрбиәләп үҫтергәндәр Сания апай менән Рәсим ағай. Бына Сания апай, һеҙҙе мин юҡҡа әйтмәнем, бик күп кеше республикала белә тип. Сөнки Хәйбулла яҡтарында Йомабай Исәнбаев көндәре булһынмы, Өфөлә халыҡ ижады фестивалдары, байрамдары булһынмы, Зәйәнсура районында Мәскәү өсөн, мәсәлән, һабантуй төшөргәндә булһынмы, төрлө байрамдарда Сания апайҙы күп кешеләр күреп белә, яҡындан аның талантына ғашиҡ булғандар. Сания апай, бына һеҙ скрипкала уйнайығыҙ, мандолинала, гармонда, ҡумыҙҙарҙың ағасында ла, тимерендә лә, йырлайһығыҙ ҙа, бейегеҙ ҙә, бына ошо музыка донъяһына килеүегеҙ нисегерәк булды? Мин бәләкәйҙән, бала саҡтан уҡ, сабый саҡтан һөйләшмәҫ борон уҡ үҙ алдыма уйынсыҡ урынына шундай көйҙәр сығарып ултырғанмын. Әсәйем менә хәҙер һөйләй иҫкә алып, нисек улым минең бала саҡтан уҡ атайым минең уйнарымды белдер икән тип мин һорау бирҙем. Минең ҡыҙым уйнаясаҡ тине, 3 йәшкә еткәс, шулай тине инде. Шунан һуң әсәйем әйтә, йәшереп кенә тыңлайбыҙ, нинди тау, бына бала нинди тауыш сығара тип ишектән күренмәй генә тыңлайбыҙ Таңғалатау. Шунан һуң мин аңланым. Һөйләшмәҫ борон 2 йәштә саҡта һеҙҙе ултыртып ҡуялар, һеҙ төрлө моңло тауыштар сығарып, һандуғас һайрауына оҡшатырға тырышып, һөйләшә башлағас, аҙаҡ
Кышар тапмайһың, теге кышашарга тапмайһың, җәйин бесән сапмайһың дигән yerдә кышар тапмайһың дип йырлап йөргән. Шуны хәзер агайым искә төшереп нитә, менә шулай йырлай торган идем. Шуннан үсә башлагач, уже озын көйләрне ишетеп, минең әсәем бик матур йырлай инде. Тоже яшь сагында мандолинада уйнаган, мин әле исемдә дә җаны выступать иткән. Кумызда, агас кумызда атайым тоже мандолинада уйный иде. Аны булбармактары элекке Герман хугышында ранин булган, киресенчә булдык кул белән басып уйнар иде. Мин шуңа аптырай торган. Шул аның шуның уйнаган көйләре мин уже тыңлай башлаганда, миңа бер 5 яшь булгандыр, аңлай башлавыма. Шуннан алып шуны үдем уйнай башлаган. Мандолинала 3нче класска yeткәч, атайым мандолина алып кайтты. Үзе командировкага эше буенча китте. Шу бер көндә ярты көндә тинегез бит әле Сания апай. Ярты көндә 3 көй сыгардык. Мен апайым белән яш миңа инде ошыр тимәй инде дөресен әйткәндә булашып өйрәнәбез. Хобби берләрне. Әйе, алар укырга киттеләр, миңа калды мандолина. Вот менә шуннан мин аны үземә иркен калып, мин уже алар кайтуга устарып та китә язган. Уже агайым мине элек кулымдан тартып ала, кулың бисана тотынма дигәйтен. Ул хәзер аптырап карап тора, Сания кажы. Мин уже бездә үтеп киткән инде. Әйе, үтеп киттем инде. Менә шулай иттереп уже 3нче класста мин ныклап уйный башладым. Даже 4нче класска yeткәч, без 4 балалы бармактары катып беткән апайды мандолина өйрәттем. Тәнәфестә йөгереп кереп, бер сәгатьлек хатыны мин кешеләрне бейтерне мен дә уйнап өйрәттем менә шуны апайды. Фудыгызды беләм инде, атайыгыз менә нинди көйләрдә уйнарга ярата торган. Һәр әйтәгез бит аның уйнау манераһын һәм уйнаган көйләрен әллә исләем, әллә колакта сыңлыгы әйтеп. Аның көйләгән көйләрен күп исемдә, Габдулла Тукай маршын, теге Украинаның Гаппак дип әйтә торганы, Краковиягә биреп тә исемдә калган. Менә шул Краковия көймә минеңсә бик охшагандыр инде. Аныңса шул 5 яшьтә тыңлаганда уйный башлагач, точно аныңса уйнарга аныкынса копировать иттем. Менә бу Краковиягның тарихы безнең халыкта әлбәттә кызык, чөнки батша армиясында хезмәт иткән башкортлар поляк yerендә Польша битендә 16нчы елга тиклем Россиянең колония була. Шуңа Польшала хезмәт иткән башкорт солдаттары Краковиягка алып кайтып, менә Баймак яктарында ла бит башкорт Краковиягы дип уйнаган кубрайслар бар хатта. Менә моның таралу кызык инде. Сания апай, менә гадәттә мандолинның кызыгы шул. Менә Зәйн Шура яктарының скрипкасыларын ишетергә туры килде. Баймак яктарында, Хайбулла, башка яктарда ла гадәттә мандолиннан һоң безнең халык скрипкага ынтыла башлай. Озын көйнең йогынты булыр инде ул. Чөнки скрипкалар озын көй матуррак сага бит шулаймы? Менә скрипкага ничек килдегез? Мин шул мандолинны уйнагач уже белеп алдым бит инде. Нинди корал куйһам шуны. Гармунда уже мен уже вообще уже уйнап хугыш вакытында вечерда уйнаттым тальян гармунда. Кумызларның кайһын күрһәмдә утырдым. Нинди корал күрһәмдә утырырга шуңа ынтылып кулыма алмай сыртытман. Но әмма скрипканы никак сыратып булмай. Бер агайның Бик Мөхәммәд дигән артистның уйнаганын ишеттем. Шундай моңлы итеп. Ул кыйгы театрының артисты. Кыйгы театрының булган тигез. Ничек кенә итеп скрипка табырга, ничек менә кулга тотһаң итеп бик хыялландым. Бәхеткә каршы атайым Кызылбай мәктәбенә директор итеп җибәрелде. Шунда мин 6нчы класста укыйдым. Хәзер ишеттем, авылда скрипка бар. Ул хугышка киткән, утудан басып миштә тора ул. Анда кышкы теге айдар буе икмәсәтә күрү юк, ас вакыт карап тормай шуны һорап алам. Арыгансы шу менән булам, кайткач әсәем тиргә караклап, кайда йөрүең ди, мин хәзер тукмага шансакларында. Белмәй бит инде кайда икәнен. Мин әйтмәйем, скрипканы тырышам, теге тавышты диләйем, теге моңды диләйем. Тәки ялга китереп сыгарып уйный башланым да. Яшереп алып кайтып, арбарда. Арбада хәзер җибәрдем, үзем күренмәем. Өйдәгеләр хәзер был нинди гаҗәп, нинди мөгъҗиза. Теге шайтанның гына шуны гафияттың гына эшләр диләр. Чөнки гафиятты фәрдә йөртәләр, гафият үлен дигән кыйга артистына карап инде. Был тосы артист инде, Санияла артист гафият дип йөртәләр. Шуна ала куйдым, көлеп тыккас хәзер бер алар кайткас әйтәләр, атайым да бик хыфланып аптыраны инде сит. Атайым бик
әйтә торгайны. Бала, 7 балабыз барысын да яратам. Но арала бер арыслан бар тине. Шул бәләкәйдән үк минем кызым уйнаясак дип битендә менә шул уен артыннан, музыка артыннан миңа күп эләгә торган, атаем каршы сыгып уйнайм, мин тукматмай торган. Мине ертәл килсә уйнарга туры килә, кайда бала, мин музыкант кеше. Сания апай, менә ошо Бик Мөхәммәтов дигән агайдың уйнаган моңлы борынгы көе һезнең истә һакланганы үзе гаҗәп бит әле. Әйе, үзебез әллә Урал яктарындагы булган шул бигрәк тә миңа охшаны икән. Шул җирдә шул көйдә яратып, шул көй белән мин скрипка башлап өйрәндем. Уңайлы булса басып. Әйе. Был Уралдың бер һезнең яктагы варианты бит. Әйе, просто бер шуның һүзләр кушылганга мин просто әйттем, мин шул исемдә калган. Сания апай, менә шунда атайыгыз һезнең 1000 тәңкәгә булса ла скрипка алып бирәм, кызыма дип әйткән һүзе булган түгелме әле? Әйе, әсәем һаман да үкенә, шунда нигә алдырмадым икән, атайым төсе булыр иде. Атайым 54 яшында гына үлде, менә монда Өфөдә ирләнгән. 51 елда 7 бала арасыннан бер дөмә ирләргә туры килде атайымды, бигрәк тә истәлекле кылган исән. Сания апай, менә һез бит мәсәгатьтә педагогический укыган сакта бер шкаф скрипка торды теге бит, не бит? Әйе, тудан басып торды. Бер 70 яшьлек урыс бабайы музыка дәресеннән инә. Әйе, аппак сәсле бабай килеп керә. Гимен өйрәтә. Әйе, гименгә скрипка көенә йырлайбыз. Класс белмәй, әнә иптәшләрем шуның буенча артистка экзаменга аттестатка сыкты. Менә сезне анда Лөлия Гарифуллинда Мешәгәрдән укытасы, мин Сания иптәшем алып биргән аттестатка ул аттестатта тей. Шунда ул әйләнеп килгән арала сыгып скрипканы өстәлгә һалла китә ул коридор буйлап. Мин йөрим, шул карта ике керә биткән карт сәсе аппак хәзер бит. Сания ишеккә берәү йөгерә, ишек карап тора. Тизрәк өстәл янына барып, мин нидә моңды биреп өлгерәм класска. Ерен кашканы, уйнап, йырлап өлгерә. Уйнап йырлам, шуннан ишеттеләр дә минем шунда моңда йырлаганымда, кайда иптәшләр анда баксала сорашабызмы, кайда эш урынында УПК укытучылар килгәнсе, тиз генә үзе тавасан йырла. Мине уртага алалар йырлата торганнар. Сания апай, адак бит һоңгы курста укыган сакта бер яшәрәк укытучы килде тегез, Маскиса фамилиялы. Әйе, Украина музыканан укытучы булманы. Уже килде, самай аның белгесе килде. Но безнең һоңгы курс, һоңгы сирек уже государственный, уже дәүләт имтиханы бирә торган вакыт җиткән, соңга вакыт калманы. Сөтки бер генә тапкыр кружокка, скрипка белән сабыл кружок ачты. Бер генә тапкыр бардым. Бер тапкыр гына күрһәтте, нисе гитереп ана до мажор теге до ре ми дигәнде, шунда нисе кударга, нисе гитер кударга. Шуның техникаларын шунда күрдем. И шуның әйткәне буенча дальше үдем скрипка
Булмаһыла, скрипканы ана шул нидән под расписку алып тордым да мин аны. Әйе. Шуны алып кайтып, шуны точно аның манераларын уйдалдыма заниматься иттем инде. Ана шуннан училищене биткәч скрипканы урынына заводить иттем. Аңа хәтле скрипкам булманы. Ана иптәшемә кияүгә сыккач беренче көндә үк скрипка алды. Беренче көндә үк. Ана шуннан үземнең скрипкам булып китте. Сания апай, быга барып бетербез. Һәм 42-нче елда училищене бетергәс, тамамлагас, Балакатай районының Агайгыр ял авылында мәктәп, башлангыч мәктәп мөдире булып эшләгән бит. Әйе. 1 ел эшләгән. Анда бит инде балаларды шул ук музыкага барып яле битәгән бит инде. Яр моңга усара аларга мен хыю тәрбияләнем. Алар бигрәк яраттылар инде. Аннан күп бирсылар чыкты ул. Беренче елда ук. 42-нче елдан Мәсетле районының Тайыш авылында 52-нче елга тикләмәй бит. Әйе, шунда укыттым. Менә быга без әйләнеп кайтырбыз әле. Чөнки һезнең хезмәтегезнең имештәре турында ла һүз булыр. Әйе. Артабан 52-нче елда Расимага кияүгә сыккан Салават районына киткәнегез бит инде, бит. Әйе. Менә монда шуны әйтергә кирәк. Сания апай укытучы, педагог. Менә ул балаларны укыта. Башлангыч классларда. Әмма ләкин шул ук вакытта шуннан да кем булмаган микъдарда, бәлки күбрәк күләмдә үзенең йыр, моң, уйнау һәм башка талантларын мәктәп балаларына йәлләмәенсә өләшергә, таратырга ынтылып яшәй. Кайда гына эшләмәһен. Менә аны язмыш кайда гына илтмәһен, кайда гына ул булмаһын, ялдамы, эштәме, я булмаһа берәй урындардамы, Сания апай һәр вакыт ошо йырды, моңды халкыбызның көйдәрен, тарихын пропагандалаусы, актив пропагандалаусы бер хандугас дип әйтәйек. Чөнки менә бunda без һәр барып бетербез, аны ык буе хандугасы дигән һүзләр бар. Менә бу газеттәрдә бер гыса газет, мин аларның бөтәһендә туктап тормайм, кыскасы гына. Менә Мәскәүдә фольклор группаһы дигән мәгънәдә алайык. Салават район газетаһында Хиккан 90 елда язылган. Ошонда ВДНХ-ла, ул сакта Союз бар иде бит инде, СССРның ВДНХ-ында Новогоднее кольцо России дигән фестиваль үткәрелә. Менә шунда тирмә менән безнең Салават районыннан фольклор группаһы бара, ә бу тирмәнең хуҗабикәһе Сания апай. Бейеу менән тойды күрһәттек. Шунда хуҗабикә булып. Менә буны бик матур итеп кабул иткәннәр Мәскәүдә шул турала. Я булмаһа, менә Агыйделдән быек ярында Башкортстан газета 2009 ел. Салават Юлаевтың 237 елы тулуга арналган халык ижады байрамында Сания апай был байрамды касы бәрә тәфтиләү йырын уйнап, скрипкала һәм йырлап. Менә бу халык ижады байрамдары 2006 елгы. Монда ул Салават районыннан Сиражева, Ибраһимова апайлар белән Агас кумызда оста уйнап бөтә халыкты хайран калдыралар. Я булмаһа, икенче бөтә Союз фестивале, халык ижады фестивалендә Йошкар Алала лауреат булып кайталар. Шуның концерт программаһының бирәге Сания апай. Ул анда бөтә төрле музыка коралларында уйнай һәм йырлай, бейей. Менә монда нидә Кызыл таң газетаһы, Актирмала кунакта Салаваттар. Монда ла Сания апайның якташы Рәми Гарипов сүзләренә язылган "Үттелә китте яшьлегем" дигән йырды йырлау турында бик хайран калып язылган. Вечерняя Казан газета бу 2009 елда Татарстанда Башкортстанның әдәбият сәнгате көндәре булды. Шунда безнең республикадан барган зур делегация Казан опера театры иргәһендә халык ижады аллея оештырды бит инде. Шунда Салаваттарның тирмәһенә инеп хуҗабикә Сания апайның бөтә булган музыка коралларында ла оста уйнавы, виртуоз уйнаган дигән дип язганнар. Виртуоз уйнай. Һәм армай-талмай башкорт халкының музыкаль фольклорын пропагандировать итеп язганнар менә вечерний Казанда. Я булмаһа Златоустовский рабочий. Бында башкорт һәм татар халыкларының һаван туй үткәрелү турында һәм бында ла Ускатавтан килгән Сания Абдуллинаның зур урын биләгәне. Сакырып алдылар. Һаван туйда. Әйткәндәй, ул Ускатавта Сания апай халык менән айрым очрашулар, үзенең бушлай концертларын бирү турында, аның күп инде ул. Һөйләм тиһәм. Центр татар башкорт культура бара. Дәвам итәбез. Менә монда мин ике газеткә шулайда игътибарлырак тукталып үткәм килә. Ык буе хандугасы Мәсетле район газетаһы 90 елда чыккан. Ошонда елы итеп язылган халык моңына бул тиклем һөю, уны таратуга гаҗәп зур теләк Сания апайга әсә һөте
ата тәрбияһеннән бирелде. Тип мына районыбызның тәүге укытучыларының бере Әхәт агай Нигъмәтуллинның ничек мандолиналар оста уйнаган һаман да хәтерләйбез дигән. Уның әле 90 яшькә итеп килгән тормыш юлдашы Сания апайның әсәре белән Мәхбүр апай кызына кушылып, аз кумызда уйнаудан әле лә баш тартмай дигән. Әйткәндәй, мына ошо Таиш авылындагы һаумыгыз авылдаштар булды тигез. Шунда Сания апайдың иң куанычлыһы аның укучылары 42 елда укыткан укучылары. Ирле хатынлы кемдәр? Рамил Гарипов, Рамил Гарипов. Рамил тибертәләр. Рамил Гарипов, аныһы нидә клубтың дом культурының мөдире булып эшләй, үз оештырусы. Хатыны Зәлифә башлангыч класс укытучысы. Шул бик матур итеп хатын-кызлардан фольклор группа оештырган. Искиткес аларның костюмнарында үзләре эшләгәннәр. Менә шунда бер шул коллектив, шул коллективның агзасы булып, нигә Каргабутка үткәргә киттек. Корбан байрамнарында автобус белән специаль безне йөрттеләр. Шундай зур улы байрамнарда булып кайттым мин үткән җай. Монда тагы шуныһында менә бу газетта ентекләп игътибарлырак карамайса үтеп булмай, чөнки монда ла Сания апайдың Карлугастары дип әйтәйек. Чөнки Сания апай пенсиянан соң одак еллар Салават районының Ишембай урта мәктәбендә музыка укытты, музыка дәресләре бирде. Балалар баксасында кескәй балаларда музыка бирдем. 90 елда Салават районында халык йырдарын башкарган яшь йырчыларның конкурсын үткәргәннәр. Фестиваль, яшь тавыштар фестивален. Менә шунда Сания апайдың ике укучысы, бере Зөлхиза, Лилия Мөхәммәдинова Зөлхизаны йырлаган. Икенчесе Азалия Мөхәммәдин, икеһе аныһына Дирән кашканы өйрәттем. Шуны иптәшләр алдында моңлы итеп сын башкортса, шуны бала бәләкәй генә кызлар бит инде шуны башкардылар. Үдегә скрипкалар ушул менә. Хыялым бар инде менә бергә төшәргә дә туры килмәгән. Алар хәзер студентлар буласа укытучылар. Шул һәр нәмәне вакытында тотып өлгереп калмаган. Алар монда Уфага музыка нигә килгәннәр, кире ташлап кайттылар. Безнең Сания апабыздан да өйрәнәбез. Действительно, шул юл белән киттеләр инде, һәр укытучы булалар, аларга уйнайлар, инструментала, яшь йырлау гына түгел. Менә Сания апайдың ошол халык иҗады өлкәһендәге зур хезмәтләрен хөкүмәтебез баһалап, ыңгай менә дөрес баһа биреп, 1986 елның 24 декабрьдәге указы менән Башкорт АСР ул вакытта Верховный Советы Президиумының почет грамотасы менән бүләкләгән бит инде Сания апай. Менә Сания апай белән безнең үзебезнең якынданрак танышуыбыз 1982 елда булды. Был Хайбулла районында Юмабай Исәнбаев көндәрен үткәргән чакта. Калянда монда укып мине күрдегез. Монда күреп йөрдем, әмма дигәндә якынданрак таныштык. Һәм шунда Сания апай әлбәттә һәр төрле музыка корылларында уйнап, дәртле, ул бит булган урында халыкты уятып, яндырып бирә. Я йырлап бәйтеп бирә, я булмаһа скрипкаһында уйнап, йырдың тарихын һөйләп, уйнап йырлап җибәрә. Я булмаһа халыкты бәйтә. Шуга уйлаганың бөтәһендә дә мәгълүм. Менә шунда миңа тагы бер яганың мәгълүм булды. Сания апай үзе моны дигән итеп йырдар иҗат итә. Халыксан рәвештә менә башкорт халык йырларына тартым, шундай матур йырлары бар. Менә шунда ул табын йырын хайбулларга арнап, хайбулларга достарга, шунда танышкан достарга арнап, достарына табын йырын йырланы. Сания апай шул йырыгызды тыңлайык инде сиңа. Кымызлар утырткан вакыттарда шунысын bir dostları hiraki ısraşabız Yagidi bakanlar dökültere birge ısraşıpanda hamma turuyitep Anıtılmatını yitip gerayip Baştan kesken derdi hüvitte atışırıp Birge uğtırıvdan keltu yarışıp Herkelden gavdan rümede İki ağırlık maturti var
Yağdilala kita yaşlık davrıta yaşlık utakire kilinatı yaşlık saçkalar yoldarıda yoldarıda kire bir mafika yaşlık saçkalar yoldarıda yoldarıda kire bir mafika. Hay afarin, Saniya апай, рахмат. Saniya апай, мына мен әле уйлап отырам, газетте язганда айттым бит инде ағас кумада уйнап хокландырганыгызды. Кызганычка каршы мында юлга чыкканда кабаланып ағас кумадыгыз онтулуп калган. Әмма мына һездин мында бит темир кумадыгыз бар. Темир кумадыда уйнап иштирип алыгыз. Ағас кумадың хөресе кас бер эпизодтын айтып кетейим әле. Нейден bizde zor yığılışka yığıldıkta kadar İtalyandan kaytkas ağaç kumuzda oynarga beytirge sağaga turı keldi. İtalyandan kaytkas tolup gitkendir indi tartıp taybam ağaç kumuz менен özülüp gitti. Şunda yoğalıp kalmanım тегене мойнымда болған kumuzdu almasına oynап жибердим. Şunun ağaç kumuz болмаганда бұл Saniya апай, şunu айтып өтөйүк. Сиздин әсәйегез туган бир жашта магфурина бит. Әмма ләкин әле күндә bir gene tişi kalgan tegiz tele bit. Tişi yoğanı bir tinaqsana mana şunda koyup tırışasasim tişi yok. Şul tiklem oynağı gelek. Ağaç kumuzda oynayı. Ağaç kumuzda biz даже подгорный Караковтан гейти. Урт мен яра менен арттан неге моделина шуны. Шундай тиштирбене. А вот kumuzda хәзер беренче кичтим. Рахмат, Saniya апай. Biz baya aytып кеттек бит инде. Һез Рәми агай, мәшһүр шагыйрь Рәми агай Гариповтың якташы һәм шуны һәла әйтергә кирәк. Бер нигездә туганыгыз, шәбит. Һез 4 ел алдарак туганыгыз. Атайгадан да волейбол председатель булган чакта 4 елдан 32 елда Рәми Гарипов ошол көйдә дөньяга килә. Рәми агайдың үзләренә һезнең менә Роза Сахаутдин язган үттелә гитте яшьлегем ярын ярлауыгыз бөтә халыкты шул хәтлем хайран калдырды, әсир итте дип әле укынып үттек бит Кызыл таң газетенә язылган. Актирмалла салаваттар кунакта дигән мәкаләләр. Ошо yerdə тыңлап алайык. Музей аскандала уйнарга туры килде Рәми Гарифка. Рәми агайга музей аскан сакта һәдәндә катнашып, Салават Юлаев көндәрле анда тап килде шулай бит. Рәми агайга Аккабылда музей асканда ошо yerdə йөргән. Шуны йөргән.
Сания апай пенсияға сыққас әлі 10 ел бойы дауам ете, һаман балаларға өзінің мөхәббәтен, һөюен, моңын, талантын, һәләтен бирүен дауам итә. Ошо көндәрдә безнең Хазина берекмәһеннән бер группа Салават районында балаларның фольклор коллективларын төшерергә сыккан һәм ошонда Яхья тулы булмаган урта мәктәптең Сания апай әзерләгән фольклор ансамбльле бул төшенүдә съемкаларда катнашасак инде. Халыктың ихтирамы талантка дур. Талантка, чөнки әгәр дә ул талант үзенең талантын юмарт өләшә. Сания апай шундай кеше. Менә мин ике генә шигырьдә халыктың баһаын укып китергә теләйм. Салаваттан килеп күрдең Хайбулланың далаһын, халкым бердә онытмаган данлы юлай балаһын. Сәхнәләргә килеп сыга Абдуллина Сания, барлык талантларга ия, халык уга баш ия. Күп сәламнәр тапшырды ул Салаваттың еренән, урын алдың моңың менән, йөрәгебез түренән. Агас кумыдын тарттыла, корыс кумыд уйнаны, бөтәһен дә төшендереп ил тарихын һөйләне. Мандалина, мандалина, мандалина көйдәре, өдә басып биюдәре, дер һелкетер көйдәре. Футләреннән сыгарып скрипка уйнаны, халык шаккатып тыңланы, тыңлап бер дә туйманы. Районыгыз Салават, кара ниндәй сәламәт, хайбулалар киң күңелле, бездән ихлас сәлам әйт. Көн багыш та үсә бездә, быел үсә тарыбыз, ихлас күңелдән сакыргас, һуңламабыз, барырбыз. Сания апай сакыргайны. Кул яулыгыңды сиккәннең сит-ситтәрен уймаклап, дәртле көйдәр хыздыраһың, күптәр бей уйнаклап. Ныгырак сиртеп уйна әле мандалиндың кылдарын, Сания һылыу яңгыратты Хайбулланың кырдарын. Мандалина, мандалина, мандалина сүмес баш, малаязның һылыудары түңәрәк йөзле кыйгас каш. Бул Сания апай инде. Я булмаһа, моны Галиаслан Сәсән Иделбаев ага шунда сыгарып, шунда ук язып биргән. Хайбулла районының Караһу авылынан. Ә менә моныһы Ушалы калаһынан Кәримова Галим апай Якты күлдә ял иткәндәге ага хопланып сыгарган. Сания апаның сәстәре зифа камыштар кеүек, йөрәгендә һагыш моңдар ак кош тавышы кеүек. Сания апа йырдар йырла Якты күл буйдарында, горур итеп басып тора ул мандалина кулдарында. Ем-ем итә йөҙөктәре ҡумыҙҙар уйнағанда, булмаҫ ине уйын көлкө Сания килмәгәндә. Сания апаның ҡалпағы төнгө айға ялтырай, скрипка тауыштары тауҙар буйлап яңғырай, урталағы урындыҡҡа ултырғанһың бер үҙең, матур үҙең, үткен һүҙең, Башҡортостанда бер үҙең. Мына Сания апай, мына был халыҡтың баһаһы, бындай баһаға ирешеү ул үҙе бер ҙур бәхет һәм талантығыҙға күрә аның халыҡтың ихтирамы. Шуға Сания апай һеҙгә бөтмәҫ төкәнмәҫ илһам, ҡоростай һаулыҡ һәм киләсәктә мөмкин ҡәҙәр оҙаҡ йылдар ошо изге эшегеҙҙе дауам итеп, йәш быуынға талантығыҙҙы, йомарт өләшеүегеҙҙе ҡалдырыуығыҙҙы теләйем. Һеҙгә тапшырыуҙа ҡатнашҡанығыҙ өсөн ысын күңелдән ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер хушлашыу күстәнәсе булып, Сания апай башҡарыуында Рәми Ғарипов һүҙҙәренә Әнвәр Садыҡов яҙған Салауатлар йыры яңғырай. Һау булығыҙ.